Selam dostlar. Zengin ekranlarınızda 2 Liliyani көрәсіз екен. Демек, Top Clip хит парадының шираттағы шығарылышын башларға вақыт. Лилия, қойында ол телефоныңны тапшыру башланды бит инде. Туқта, Лилия, Инстаграмны қарап бітіремді, башлайбыз. Әйдә резидентларыбызның Инстаграм шитләрен қарап шығабыз. Кім нинди фотолар кіртірге ярата? Күнінде неше тапқыр фотоға түші екен? Хәзір білербіз. Сұрауларға жауап табар үшін қозғалырға керек. Киттік! Top Clip алып барышылар үзгәрсә дә, кагыйдәләр элекке кеше. Иң аз таушылар юлашы резидентыбыз белән саубулашабыз. Клипны хит-парад кысаларында соңгы тапкыр карапызык. Хыялларым һаман алга дәшә, яшәүләрем тормыш сынавы, яши белеп җирдә яшәгәндә, бу тормыштан туеп буламы? Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшеп алга барган чакта, минем улым, синең улымда. Гадәттәгечә, дусларыбыз өчен өр-яңа клипны күрсәтебез Лилия. Күрсәтик соң, мин әзер. Игътибар экраннарга. Язган икән сагышларга уралырга, әлдә сагынып чыгам синең юлларыңа. Китсәң дә син гаепләргә хакларым юк, рәхмәт кенә әйтеп калам булганыңа. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә, син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Olmasın sağınular eyde kalsın, Kilmi eli seni birden unutasın. Eserlenip elde şulay sağınudan, Seni ömürge mine mehrum et almasın. Seni iken ol ömürüme seyir kışım, Seni iken uyandırışım, giderişim. Mumlar bulup uğrım soldun yüreğimde. Seni iken o birem gene, Seni iken o ömürüme seyir kışım, Seni iken uyandırışım, giderişim. Mumlar bulup uğrım soldun yüreğimde. Seni iken o birem gene. Йөрәк дип сабырлыклар табып кына, сусап яшим карашыңа, тавышыңа. Өмітсізге сөйлерде бәхет екен, біреулерге насип түгел анысы да. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә, син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә.
Сен екен ул берәү генә Матур кызларның Instagram бите дә матур була инде ул. Анысы шулай. Дилия Әхмәтшина шундыйлар рәтендә. Дилиянең аккаунтына кергәч, кире чыгасы да килми. Ул үзенең матурлыгын гына түгел, шит ил табигаты, күркәм урыннарны да фотога төшереп сала. Дилия, син шулай ук яхшы фотолар кертүеңне дәвам ит, ә без синең клибыңны тыңлап узыйк. Yürme hislerini көңілін яратса төзімсіз бір мезгілдей қысқа ғұмырләрні сүймей яшәүләрің негізсіз алдама жанымны алдама йөрәкне тоясың бит сөйіп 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 тепкенем миндә хаталамам жаным сені генә сөйіп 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 яшәрмен сені генә сөйәрмен сені генә сөйәрмен сөйәрмен сені генә сөйәрмен сені генә сөйәрмен бәйләмиңа сөю хисләреңне дә бөйші йөрәк ярасын күңелеңдә булган мәхәббәтең бары тик сер булып калмасын алдама жанымны алдама йөрәкне тоясың бит сөйіп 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 тепкенем миндә хаталамам жаным сені генә сөйіп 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 яшәрмен сені генә сөйәрмен сені генә сөйәрмен сөйәрмен сені генә сөйәрмен сені генә Алдама жанымны, алдама йөрәкне, тоясың бит сөйіп, сөйіп, сөйіп. Тепкенем миндә, хаталамам жаным, сені генә сөйіп, сөйіп, сөйіп. Яшәрмен, сені генә сөйәрмен, сені генә сөйәрмен. Сөйәрмен, сені генә сөйәрмен, сені генә сөйәрмен. Яшәрмен, сені генә сөйәрмен, сені генә сөйәрмен. Сөйәрмен, сені генә сөйәрмен, сені генә сөйәрмен. Ләйлә һәм Рөстәм Галиевларга да килеп җиттек. Алар башкаруында кулга-кул тотынып җырын ошатсагыз, топ клип сүзе белән башлап 238 кодын юлларга онытмагыз. Исеңдәме җаным синең белән тәүге кабаты
ömürlük birge kavuştular. Kulga kul tutunub ömür yolun o'tamiz biz ömürgül birge. Benim g'oshik ko'zlar sening ko'zda, sening ko'zlar benim ko'zlarda. Qo'lga qo'l tutunib ömür yolun o'tamiz biz ömürgül birge. Benim g'oshik ko'zlar sening ko'zda, sening ko'zlar benim ko'zlarda. Yıllar uza biz senin bilen, şuluk kurkem şuluk g'oshiklar. To'g'ri bo'lgan bizning muhabbatiga barcha alam har shohidlar. Qo'lga qo'l tutunib ömür yolun o'tamiz biz ömürgül birge. Benim g'oshik ko'zlar sening ko'zda, sening ko'zlar benim ko'zlarda. Qo'lga qo'l tutunib ömür yolun o'tamiz biz ömürgül birge. Benim g'oshik ko'zlar sening ko'zda, sening ko'zlar benim ko'zlarda. Muhabbatning jemishleri bo'lib, iminsa aziz bolalar. Tirishqanda borsin Xudoy berar, imingina tursin dunyolar. Qo'lga qo'l tutunib ömür yolun o'tamiz biz ömürgül birge. Benim g'oshik ko'zlar sening ko'zda, sening ko'zlar benim ko'zlarda. Qo'lga qo'l tutunib ömür yolun o'tamiz biz ömürgül birge. Benim g'oshik ko'zlar sening ko'zda, sening ko'zlar benim ko'zlarda. Benim g'oshik ko'zlar sening ko'zda, sening ko'zlar benim ko'zlarda. Liliya, rezidentlarimiz uchun mushuk tog'ish beriga kerak hali? Olamiz telefonni, 1320 nomerini yozamiz, ham yaratgan jirshi yoki klipning kodini yo'llaymiz, ham albatta SMS boshida top klip deb yozarga unutmaymiz. Do'stlar, esingizda qoldimi? Demak, yaratgan jirshingiz uchun tovushlar yo'llag'iz. Aliga kelasi ijroni tinglaylik. Eyjalını marğasın birinde kirip çay içip al. Rahmat abiyim, hazır kirem. Abi şeylerin bikte temni. Ama da lakin abi babay bana bir kengaş biri kesilsin karışın. Bir kızga aşık buldum bir. Bilmem indi ko'nglim torta mena şuna. Alla Qozonlara gana borib qaytinmasan. Ey yo'lim, Qozonga borib bermasang, ovuldagina, Kurshidagina da mina degan qizlar bor be. Bir
көрүдө гашык болдум, нишлетим йөрәгемне. Сен мине аңламыйча үзәсең үзәгемне. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Әмір бере алмыйм, бәгърем йөрәкәем тыңламый. Синең ниләр уйлаганны ул һич кенә аңламый. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Аптырашта калдым инде ике ут арасында. Килмә йөрмә дигән сайын сөюм артагына. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Бер күрүдә гашык булдым, нишләтим йөрәгемне. Сен мине аңламыйча үзәсең үзәгемне. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Oğlum uyan, dünya bu. Тапшыруыбызны башладык. Бит кагыйдәләр хакында әйтергә оныттык. Нинди кагыйдәләр инде тагын? Барысы да бик гади бит. Монда озак уйлап баш ватып торасы юк. Хит парадыбызда катнашкан җырчылар өчен интернет аша яки телефоннан тавышлар гына юларга кирәк. Иң күп баллар туплаучы хит парадыбызның абсолют лидеры булачак. Бәлки икенче атнага нәкъ менә Фәрит Мифтахов лидерлар рәтендә булыр. Вакыт күрсәтер. Әлегә аның клибын карап узыйк. Ağaçlı almaları bizi, kişilerini kürkemişleri, birbirine yakşılıklar kılıp, bir bizde kökten düşmedi. Ciranamız toprağında dedim alıp ölür geçti olma kuyula cirge dik bizgine kalmayık yuvalıp yeşil çağımız var yaş çağımız az sulanğan pişken vakıtlar Almanın da kızları bular Biz de şulay yandık artık da Ciranamız toprağı
Düşlerde olma kübük bit biz Var ölgürgen şoklar var bula Üzegimiz kurt bulanmasın lekin Gül borçlur yaşim min şuan Ciranağız toprağında üstek Olmavaç gök bizde demalı Ölür geçte olma kuyula cirge Tik bizgine kolmik yuvalı Ölür geçte olma kuyula cirge Tik bizgine kolmik yuvalı Tik bizgine kolmik yuvalı Дамира Саитова Instagram белән алаяк еш кулланмый ахырсы. Ник тагын? Фотолары бик аз күренә. Әллә нигә бер дуслары, гаиләсе белән төшкән фотосурәтләр генә керткән. Бәлки ул фотога төшәргә яратмыйдыр? Анысы да бар. Ләкин Дамира, син фотоларда бик матур чыгасың. Көненә 100 тапкыр төшсәң дә була. Сәбилә апам! Исәнме? Исәнме, күрше, исәнме? Аллага шөкер Ağırlıklar sındırmadı bulabildin düzün Sen layıklı karşılaysan ömrünün gözün Suyuklum dip de şuşun var Aniyem dip eytuşun var Neney diyem üzülüp sağınıp Kilüğünü kütüşün var Бәхеткә сәң түптү керек Күзләргенә тимәсен Кайгы хәсрәтенең җилләре Бәгыреңне телмәсен Сөеклем дип дә шушың бар Әнием дип әйтүшең бар Нәнәй диеп üzülüp sağınıp Kilüğünü kütüşün var Süyüklüm dip de şuşun var Aniyem dip eytüşün var Neney diyep üzülüp sağınıp Kilüğünü kütüşün var Исән сау һәм сәламәт бул Рәхәттә генә яшә Рәхмәтләрем чиксез диеп Йөрәк сиңа өндәшә Сөеклем дип дә шушың бар Әнием дип әйтүшең бар Нәнәй диеп üzülüp sağınıp Kilüğünü kütüşün var Süyüklüm dip de şuşun var Әнием дип әйтүшең бар Нәнәй диеп üzülüp sağınıp
Рамил Шараповның Instagram аккаунты шулай ук бик кызыклы. Язылучылары да җитәрлек. Әйтергә кирәк, аның битендә төрле җырчы, актерлар белән фотосурәтләр күп. Әйе шул. Араларында якын дусты, топ-клип президенты Рифат Зарипов белән дә фотолар дистәгә тулган. Рамил, безнең белән дә фотога төшәсең килмидер? Язучыларың да артыр иде бәлки. Бал кирәк, гел кирәк димәдең, күңелгә ут салдың, шуңа сайладың. Үзеңә караттың, üzülеп яраттым, хәзер кирәк түгел миңа башка берәүдә. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагын да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагын да. Bilgine күңелдә, сүзләрең бит шуңа йөрәк түрендә. Сөям сине дидең, җаным минем дидең, хәзер кирәк түгел миңа башка берәүдә. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагын да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагын да. Хыдайдан сыраган бәхет юлдашым, бирче бер кулыңны, барыр юлларымны, бары телим синең белән генә үтәргә. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагын да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагын да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагын да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагын да. Кил утыр яныма, сөеп кара әле бер тагын да. Кил утыр яныма, сөеп кара әле бер тагын да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагын да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагын да. Сөеп кара әле бер тагын да. Сөеп кара әле бер тагын да. Шират Гөлназ Асаевага да килеп җитте. Җырчының Инстаграмы бик эчтәлекле һәм фотоларга бай. Монда ул дуслары, коллегалары, әти-әнисе белән дә фотолар кертә. Фотоларның сыйфаты да, төшерелүе дә яхшы. Әйтерсең, Гөлназ үзе белән фотографлар йөртә. Юкны сөйләмә инде, Лилия. Аның дуслары шундый профессионалдыр бәлки. Димәк, аның дуслары фотограф. Ниһаять, беренче эшлекне дә сәламлибез. Хит парадыбызның 3нче урынны яулаган җырчы сезнең экраннарда. Йөрәгемдә дулый бураннар, уйларымнан булмый бит качып. Йөрәгемдә дулый бураннар, уйларымнан булмый бит качып. Син кил миңа тик югалтма берүк, сукмагым бит минем апачып. Йөрәгемдә дулый
Жанкайымда уй хисләрем адашкан, йөрәгемдә дулый, дулый, дулый буран. Жанкайымда уй хисләрем адашкан. Күңелеңдә тынсын бураннар, җилкәннәрне җилләр куарлар. Күңелеңдә тынсын бураннар, җилкәннәрне җилләр куарлар. Син тын-тын иркән, мин килермен сиңа, йөрәгеңнән үткәч бураннар. Йөрәгемдә дулый, дулый, дулый буран. Жанкайымда уй хисләрем адашкан, йөрәгемдә дулый, дулый, дулый буран. Жанкайымда уй хисләрем адашкан. Карганыңда була бураны, сыерчыкның була бураны. Карганыңда була бураны, сыерчыкның була бураны. Син көт, мине тик югалтма берүк, мин кайтырманча кач бураны. Йөрәгемдә дулый, дулый, дулый буран. Жанкайымда уй хисләрем адашкан, йөрәгемдә дулый, дулый, дулый буран. Жанкайымда уй хисләрем адашкан, йөрәгемдә дулый, дулый, дулый буран. Жанкайымда уй хисләрем адашкан, йөрәгемдә дулый, дулый, дулый буран. Жанкайымда уй хисләрем адашкан. Йөрәгемдә дулый, дулый, дулый буран. Жанкайымда уй хисләрем адашкан. Миңа Рифат Зариповның Instagram аккаунты ошый. Нәрсә бар инде анда шул кадәр? Белмим инде, ул шундый гади, матур фотолар кертә. Астына да матур гына, кыска гына язып куя. Пафос юк димисең? Ә миңа аның улы белән керткән видеолар ошый. Кичкенә Ислам үскәч бәлки актер булыр. Видеолары да бик матур чыга. Анысын вакыт күрсәтер. Әлегә Рифатны тыңлабыз. Топ клипның икенче урынын киләсе резидентыбызга тапшырабыз. Клипны бергәләп карыйк. Синдәй шукны булмагандыр күргәнем. Башларымны әйләндердең, җаныма ут үрләдең. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Сине күрдем, шунда белдем, шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Әйдә, шәп карыйк. Йөзләреңдә кояш микән, әллә ай нурларымы? Урыныннан купкан йөрәк, аны син урладыңмы? Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Син
Астағфирулла. Көпәкінді сұялмайша тартып отыра. Нұрқыма! Сені көрдім шунда білдім яратуның шыпшының шырық күліп тұрған сен қышытқан шыпшығын Сені көрдім шунда білдім яратуның шыпшының шырық күліп тұрған сен қышытқан шыпшығын шырық күліп тұрған сен қышытқан шыпшығын сен қышытқан шыпшығын Салават Миниханов белән Гүзәлемнең Инстаграмын карагач, җырларындагы кебек ай-яй-яй дип әйтәсе килә. Әйе шул, җырчыларның аккаунтларындагы фотолар бик күркәм. Икесенең ике аккаунт булса да, алар бер-берсенә бик охшаш. Салаватныкында Гүзәлем, Гүзәлемнекендә Салават фотолары җитәрлек. Икесендә дә концерт тамашаларында ясаган чыгышларыннан үзекләр күрергә була. Бу аеруча аларның тамашачысы өчен кызыклыдыр. Салават, Гүзәлем, Инстаграмга топ-клип хит парады турында бер-ике сүз язып куегыз. Тавышлар юллаучылар күбрәк булыр. Абсолют лидерны алкышлар белән каршы алыгыз. Беренче урынга ия булган клипны карыйбыз. Бүләк итәм яшьлегемне булган барлык назымны синең белән парлап үтәм кабатланмас язымны сиңа гына багышлыймын юлыңны җырларымны сиңа гына бик саклыймын күңел җылыларымны сиңа гына багышлыймын юлыңны җырларымны сиңа гына бик саклыймын күңел җылыларымны Йөрәгемне әзер итә назлар тулы күзләрең бар дөньямны оныттыра сөям дигән сүзләрең сиңа гына багышлыймын юлыңны җырларымны сиңа гына бик саклыймын күңел җылыларымны сиңа гына багышлыймын юлыңны җырларымны
Резидентларның инстаграмнарын карап чыктык. Урыннарны билгеләдек. Димәк, саубуллашырга да вакыт килеп җитте. Сезнең белән мин, Лилия Гимаддинова. Һәм мин Лилия Хайруллина идем. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.